İçtimai Valilik 1. Klass Batırlık. Bұрынғыдан vasiyet болып келген бізге батырлық. Халқымның батырлығына шындықта шоқ қатырлық. Неше ғасырлар тілінде сақланар. İmanların һәм диннәрен якларына сатмаганнар. Ул мусалар һәм айышлар, мөҗәһидләр вә җиңүрләр. Шул батырлыктан тарала күңелгә якты нурлар. Мин яшь кына уйладым, нәрсә соң ул батырлык? Бәлки йөртергә кирәктер җанымда махсус ырлык. Вакыт җиткәч шул ырлыктан чыгадыр үсеп бер гөл. Көн саен узый барадыр, торса да җилләр исер. Беләм, батыр булу өчен үземне җиңү кирәк. Батырларның күкрәгенә